بذكر الله ترتاح القلوب. Bismillahirrahmanirrahim. Endi qardoshlarım, bir vaqtni ani kishi kishini bola qort yurtlarına berdi. Hozir anisi endi o'lirga vaqti kelgach, shul qort yurtning yetakchisi bolasini shaltiratib, "Aning o'lim halda, kel, salamla" deb shaltiratib aytadi. Shul kishi qardoshlarım anisi yanına keladi. Сөйләшкәндә әнисе әйтә: "Улым, бу бинада эссе ди. Шуңа күрә һәр бер бүлмәгә холодильник куеп чык. Ашамлыкларны шунда тотыр өчен. Эссе булганга күрә һәр бер бүлмәдә кондиционер куеп чык." Баласы әйтә: "Әнем, син бит инде һәр вафат буласың, үләсең бит инде, син нәрсәгә буларны сорыйсың?" Әнисе әйтә: "Улым, мин ди сабыр иттем. Сине кайгырам. Чөнки киләчәктә синең балаларың бу карт йортына сине китергәч үзеңә авыр булыр дип мин куркам." Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисендә шундый матур сүзләр әйтә: "Ла ю'мину ахадукум хатта акуну ахабба илейхи мин нафсиhi." Берегез дә хакыйкый иман китермәс, хәтта мине үзенең нәфесеннән дә күбрәк яратканча кадәр. Шул вакытта Умар ибн Хаттаб әйтә: "Я Расулаллах ди, мин сине бик каты яратам ди. Бөтен нәрсәдән, бөтен кешеләрдән күбрәк сине яратам, ләкин үземнең нәфесеннән күбрәк ярата алмыйм." Шул вакытта Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Ла Умар, хатта акуна ахабба илейки мин нафсик." Юк, Умар ди, әле булмады. Мин синең нәфесеңнән сиңа ягымрак, яратымрак булганча кадәр. Шул вакытта Умар ибн Хаттаб фикерләде һәм әйтә: "Валлази нафси бияди." Минем нәфесем кулында булган зат белән ант итәмен. "Анта ахабба илайя мин нафси Расулуллах." Мин сине үземнең нәфесемнән дә хәзер күбрәк яратам. Сахабалар сөйләгәндә, кардәшләрем, алар гөр хакны сөйли иделәр. Шуңа күрә әгәр дә Умар инде шул секундта "Мин сине күбрәк яратам" диде икән, димәк ярата. Һәм бер имам кызык нәрсә менә бу хадистә табып безгә әйтә, кардәшләрем. Ул әйтә: "Кешенең үзен яратуы Аллаһ субхана ва тааля аның табигаты аша аның күңеленә салган инде. Ләкин бар башка мәхәббәт, башка ярату бар. Ул кешенең ихтияр аша башка кешеләргә карата. Булса, әлбәттә, ул ихтияр аша була." Һәм Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Умар ибн Хаттабка әйткәндә, ул анарга шул сүзләр белән: "Син миңа, Умар, менә шул табигый мәхәббәт турында сөйләмә. Чөнки син аны үзгәртә алмыйсың, ул инде сиңа Аллаһ Раббыбыз белән салынган. Син миңа әнә теге ихтияр аша сайланган мәхәббәт турында сөйлә." Дигәч, Умар ибн Хаттаб фикерләде, сәбәпләргә карады. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям минем өчен ди Умар, кыямәт көнне ярдәмче булачак, җәһәннәм утына кирмәскә бер бик зур сәбәп булып тора ул. Шуңа күрә Умар ибн Хаттаб Пәйгамберебезне шул секундтан тагын да күбрәк яратты. Нәфес түгел. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ул безгә ярдәмче булачак. Аның аша Аллаһ ярдәм белән анарга охшарга тырышсак, ул кушканча яшәсәк, җәннәткә кергә сәбәп булып торыр, Аллаһ бирсә. Һәм иң кызыгы, кардәшләрем, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ул яшәгән вакытта гына түгел, бу дөньядан киткәннән соң шулай хөрмәтләп, яратып була. Бер вакытны Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям мәчетендә бер кеше утыра иде, Сай ибн Язид басып тора иде.
Шул вакытта да минем ягыма кемдер таш атты. Карасам, Умар утыра, миңа таш атып утыра. Мине чакырды да ди, әйтә, әнә теге ике кеше каян килделәр ди. Әйтә, чакыр ди аларны. Шул вакытта теге кешеләр килделәр дә, Умар ибн Хаттаб алардан сорый. Мин әйнә антум? Сез каян ди? Тегеләр әйтәләр, мин Таиф, без Таифадан. Шундый шәһәр бар Сауд Арабстанда, Таиф. Һәм шул вакытта Умар ибн Хаттаб әйтә, "Лау алимту аннакум мин ахли ал-Мадина", әгәр дә сез Мәдинә әһленнән булган булсагыз ди, мин сезгә бик каты сугырыйм. Ни өчен ди? Тарфa'ни асватукума фи масҗиди Расулилlah. Үзегезнең тавышыгызны Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям мәчетендә күтәрәсезме ди? Карагыз. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу вафат булса да, хөрмәт йөзеннән Умар ибн Хаттаб ан мәчетендә тавыш күтәртмидер. Хәтта үзе дә, "Эй, тегеләр" дип әйтмәде. Бер кешегә мураҗаат итеп, әкренеп, "Монда чакыр әле" ди аларны. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Я юхаллазина аману ла тарфa'у асватакум фаука саутин наби". Эй иман китергән бәндәләр, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям тавышыннан үз тавышыгызны өстәрәк күтәрмәгез ди. 49-нчы сүрә 2-нче аят. Әлбәттә, икенче кардәшләрем, кызыкны без аны эшлибез. Шундай бер галим әйтә, кызык сүзләр: "Я Раббым ди, мин белмим ничек миңа булырга. Сиңа шөкер кылган өчен мин тагын шөкер кылырга тиеш". Ни өчен? Чөнки шөкер кылабыз, әҗир савап алабыз. Аллаһ Тәала безгә тагын өстәп бирә. Инде Раббым белмим нишләргә ди. Сиңа шөкер кылган өчен мин тагын да шөкер кылырга тиеш ди. Амында Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бу дөньядан китте. Аллаһ субханаһу ва тааля безгә бик зур әҗир саваплы әйбер бирде. Салават әйтү. Аллаһумма салли ва саллам аля наби Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Бер тапкыр әйтәсен 10 әҗир савап языла. Бер тапкыр әйтәсен 10 гынах сөртелә. Бер тапкыр әйтәсен 10 дәрәҗәгә өскә менәсен. Аллаһ бирсә. Бу, кардәшләрем, муҗиза дип әйтергә, но бу Аллаһның рәхмәте. Шуңа кардәшләрем, әйдәгез, кайтыйк әле килеп безнең кыйссага. Ул әни кеше үз баласын бик каты ярата. Хәтта шул чакта да карт йортларына бирсә дә ул бала, әнисе шулай ук яратадыр яны. Кайгырадыр. Ул бит аны мыскыл итеп әйтмәде баласына, ул яратып, чын күңелдән яратып аны әйтте. Аллаһ субханаһу ва тааля бу балага шундый әнине бирде. Аллаһ субханаһу ва тааля һәрберебезгә шундый әниләр бирде. Ләкин шул ук Аллаһ субханаһу ва тааля безгә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямны җибәрде. Пәйгамбәрбез безне шулай ук ярата. Ләкин әгәр дә әни әтине һәм Пәйгамбәрбезне чагыштырсак, кардәшләрем, ни дәрәҗәдә авыр булмасын безне тәрбия итәргә. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям безнең әни әтиләребездән авырлык күбрәк күргән. Дәрәҗәләп безгә динебезне җиткерер өчен ул җәннәткә кергә безгә сәбәп була. Аллаһ бирсә, әгәр дә без ул алып килгәнне үтәп яшәсәк. Бу әни әтине кимсетү түгел, кардәшләрем. Юк, әни әтин дәрәҗәсе зур, ләкин бу безнең Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям дәрәҗәсен күрсәтү. Шуңа күрә, кардәшләрем, безнең йөрәкләребездә менә шуны фикерләп, уйлап, Пәйгамбәргә зур мәхәббәт уянырга тиеш. Үзебезнең нәфсебездән дә зуррак. Ә нәрсәдән гыйбарәт мәхәббәт? Иң зур Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямга мәхәббәт белдерү, ул Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям алып килгән гамәлләрне үтәү. Өйгә кирдең, елмаеп җибәрдең, садака. Айша радиллаһу анха,
Birde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iyiye yılmaymışa kirmidiri, yılmayıp kiradiri. Duha namazın ötev. Balalarını alar iya kaytkaş karşı alı, bu da kardeşlerim sünnet. Şuna göre anın turmuşun iğrenip, hakiki ravuşta yaratam deyip eytesi kileyken, ul ötegenini turmuşka kirt. Kichkine gamel bulsun mu? Zor bulsun mu? Elbette betinisin bir vakit ko'tara olmabız. Lakin bir kunda şunu işte, ikinci kunda tigini işte. Dördüncü kunda tigini işte, beşinci kunda tahajjud namazga bas. Ol da sünnet deydi. Şuna kardeşim, Allah subhanahu wa ta'ala her bir bizge de, bizning yuraklarımizga, ko'ngillarımizga zo'r, bizning Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zo'r muhabbat solsaydi, ham shul muhabbat anarga iyeruda g'ibarat bo'lsaydi. Subhanaka Allahumma bihamdik, la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. La ilaha illallohul azimul halim.